Көз фасылының октябрь айы безне барыбызны да жылы һава торышы белән шатландырып тора. Димәк, барчабызның да кәефе әйбәт булырга тиеш. Ә инде бүгенге тапшыруга килгән котлау сәламе тагы да күзләрен ямьләндереп, яңа Терешка авылына жылы теләкләр очырыр. Бүген 30 ел бергә гомер кичерүләрен, энҗе туйларын якташларыбыз Равил Камилович һәм Әлфия Салимжановна Шахмуратовлар билгеләп үтәләр. Аларны әлеге күркәм бәйрәмнәре белән әти-әниләре Рәшидә Муталлябовна һәм Камил Ахмедгалиевич, Сәйдә Юнусовна, уллары Рамил, киленнәре Неля, оныклары Тимур, кодагылары Раяна, кодалары Шамил Мәскәү шәһәреннән җылы сәламнар юллап ихластан котлыйлар. Гомер ага тора. Ниһаять, Богдановка авылында очраклы килеш кенә бер күрешү гомерлеккә гашык булып, матур гаилә корырга насыйп иткән. Шөкер, шушы көннән алып 30 ел узган. Безнең горурлыгыбыз булып, картайган көнебездә таянычыбыз булып, балаларыбыз матур гаилә булдырдылар. Оныкларыбыз да инде үсеп җитеп, үз алларына яшиләр. Бүген, кадерлеләребез, сезнең мәрҗән туегыз. Ихластан котлап, йөзебезгә кызыллык китермичә, авылыбызның абруйлы гаиләсе булып яшәгәнегез өчен рәхмәт укыйбыз. Һәм алда да безнең терәгебез, асраучыларыбыз булып яшәсәгез иде дип дуа кылабыз. Безне хөрмәтләгәнчә, балаларыгыз да сезне алда хөрмәтләсен. Бәйрәм бүген. Әти белән әни күңел дәфтәрләрен актара. Хатирәләр әнә кулын болгап үткәннәргә дәшеп кайтара. Нәк 30 ел үткән, тик барысы күз алдыннан уза тезелеп, бу көннәргә кире кайта алмавы искә төшә үзәк изелеп. 90-нчы елның октябрьдә авылыбызда гөрләп туй үткән. Хәзерге сыман муллык булмаса да, яшь парларга шул да бик җиткән. Бу гомернең иң бәхетле көне, иң беренче кызыл туйлары, иңне иңгә куеп, бергәләшеп, узак яшәү булган уйлары. Шул көннәрдән бирле күпме еллар, күпме туйлар узып киттеләр. Менә бүген Аллага мең шөкер энҗе туйга килеп җиттеләр. Энҗе бит ул, шундый хикмәтле таш, вакыт узган саен яңара. Энҗе туйга җиткән парларның да мәхәббәте ныгый гына бара. 30 елда алар берсен-берсе күп тапкырлар инде сынаган, әти белән әни башларыннан нинди генә хәлләр узмаган. Шатлыкларга бергә сөенгәннәр, борчуларны уртак бүлгәннәр, һәрбер ялтыраган әйбернең дә алтын түгеллеген белгәннәр. Без ике балага гомер биргән алар, үстергәннәр көн-төн тырышып, сабый чакта шаян булганбыздыр, алганнардыр бәлки орышып. Безнең өчен яши әти-әни, кеше булсын диеп балалар, сагынышып каршы алалар да саулык теләп озатып калалар. Балдан татлы балам баласы дип, оныкларны бигрәк сөяләр. Исән генә йөри күрегез дип, безнең өчен янып көяләр. Үз кызлары булса да барыбер киленем дип үлеп торалар. Ни барышны бергә эшли алар, бергә планнар коралар. Әти-әни, шиксез рәхмәтләрне ничек кенә әйтеп әйтәсе? Балаларда казлар язмышы шул. Үсеп җиткәч, очып китәсе. Сезгә кайчак борчу китерсәк без, зинһар өчен гафу итегез. Безнең өчен бүтән бер кайчан да кызармасын иде битегез. Сездән алган алтын киңәшләрне кулланырбыз гомер буена. Ниләр генә бүләк итик икән бүген сезнең энҗе туена. Иң зур бүләк сәламәтлектер ул. Ул һәр кемгә иң кирәге. Авырмыйча озак яшәгезче, һәммә безнең булып терәге. Әти, әни, барсы өчен бүген сезгә бик зур рәхмәт диябез. Кылган бөтен яхшылыклар өчен сезнең алда башны иябез. Кадерле Равил Камилович һәм Әлфия Салимжановна, энҗе туегыз котлы булсын. Киләчәктә дә бала аныкларыгызның бары бәхетенә куанып гомер кичерегез. Матур туегыз котлы булсын.
Sandığaç tugil qarluğaçta Minim üçün bəxit qışı sin Yok göklerge tugil, yok bütenge tugil Yüreğime turu açtın sen Bəxit qışım minim Mıngı sandıvaşım Mıngırlarını beru Tanımasın İzlib yaratğanım Nazlı kanatlarım Yazmış jillerini de Sınmasın, sınmasın Soyra eyde konup Көңіліме толып Бар дүнияға ақсын мұңнарың Сен сайрап тұрғанда, сен йонда болғанда Рәхәт минем ғөмір юлларым Бәхет құшым минем Мұңлы сандуғашым Мұң жырларымы беру Тынмасын, ізліп яратғаным Nazlı kanatlarım Yazmış jillerini de Sınmasın, sınmasın Tırmaşığız, bulsun öz kışığız Süyüp yüreğini de sayrarlık Yaşağı süyünüp Ötmesin ömürler sargayıp Bəxit qışım minim Mınglı sandıvaşım Mıng jırlarımı beru Tınmasın, izlib yaratğanım Nazlı kanatlarım Yazmış jillerini de Sınmasın, bəxit qışım minim Mınglı sandıvaşım Mıng jırlarımı beru Tınmasın, izlib yaratğanım Nazlı kanatlarım Yazmış jillerini de Sınmasın, sınmasın Шахмуратовлар гаиләсе Әлфия Салимжановна һәм Равил Камиловичны энҗе туйлары белән ихластан Ахтямовлар гаиләсе, Ульяновск шәһәреннән кызлары Альбина, кияүләре Руслан, оныклары Амир, Иске Кулаткадан кыдагылары Рахилә дә иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Энҗе туй, еллар сынавына бирешмәгән олы мәхәббәтнең чагылышы ул. 30 ел гомер бергә яшәп өчен кешеләргә күпме сабырлык, түземлек, акыл, өмет, ышаныч кирәк. Шуның кадәр өмет һәм ышаныч нәкъ безнең газиз әти-әниебездә генә бар. Гомер буе алар бер бөтеннең ике яртысы булып яшәделәр. Берсе ут булса, икенчесе су булырга өйрәнделәр. Гомердә дә аларда минлек булмады. Киресенчә, без дигән сүз яшәде. Безне балаларын да алар шушы килеш яшәргә өйрәттеләр. Ә иң мөһиме, гаиләдә гомердә дә ялкаулык булмады. Иртә таңнан кичкә кадәр әти-әниебез хезмәттә үз гомерләрен үткәрде. Шуңа дадыр без өстебез башыбыз тулы балачак күрдек. Шөкер, бүген дә алар без дип акталып яшәп, бар яктан ярдәм итәргә мал һәм көч табалар. Әти белән әнинең ярата белүләре сыкландыра иде безне. Мәхәббәт ул хөрмәт итү дип кабатлады еш кына әтиебез. Әниебез исә минем патшам әтиегез дия иде. Һәм ул үз патшасына табынып, гомере буе тик сөеп, яратып, яратылып кына яшәде. Бүген алар инде 2 тапкыр әби-бабай булдылар. Туганнары, дуслары, кыда-кыдагыйлары белән аралашып, үзләре үстергән балаларының җимешләрен татыйлар. Өстәвенә, алар безгә үрнәк булып, лаеклы килеш әти-әниләрен, безнең әби-бабайны да тәрбиялиләр. Кыш уясында ни күрә, шуны эшлидиләр бит. Сезгә дә лаеклы картлык күрергә насыйплар кылсын. Барысы өчен мең рәхмәт укып,
яратабыз, хөрмәт итәбез дип әйтәсебез килә. Энҗе туегызда сезгә пар канатларыгызның гомердә кайрылмавын телибез. Раббым, алда да туган йортыбызга килеп керергә озак кына мөмкинлегебез булсын. Ә шушы йортта безне елмаеп каршы ала торган газиз әти-әниебез булсын. Җирдә яшәү сынау бит ул диләр. Авырлыкны бергә җиңдегез. Тормыш сукмагыннан бергә атлап, энҗе туегызга җиттегез. Ходай биргән улы бүләк бит ул. Тигезлектә гомер итүләр. Язмыш салган урау юллардан иңне иңгә терәп үтүләр. Тормыш йөген бергәләшеп тарту ямьләндерә яшәү мәгънәсен. Шатлыклар да, әрнүләр дә бергә кичерелгән һәммәсе. Кем сокланмас сезгә карап бүген? Субханаллаһ күзләр тимәсен. Ходай сезгә үзе ярдәм иткән, сайлаганда тормыш иптәшен. Тагын бик күп еллар тигезлектә матур парлар булып яшәгез. Сәламәтлек ныклы юлдаш булсын. Балкып торсын тормыш чәчкәгез. Хөрмәтле Шахмуратовлар гаиләсе, бар теләкләре дә якыннарыгызның чынга ашсын. Бәхетле булып алда да гомер кичерегез. Ә хәзерге җыр бары сезнең өчен яңгырый. Син мәхәббәтемә терелгәнсең син, Ходайдан миңа бирелгәнсең син, гомерлеккә сайлап алынган язмышым.